Исәнмесез, эфирдә яңалыклар чыгарылышы. Студияда Роза Хабибуллина җомга көне алып килгән вакыйгаларны алга таба карагыз. Кагыйдәләрне үтәмәгән өчен киштәләреннән колак кактылар. Сарман трактында эшмәкәрләр белән ничек көрәшәләр, Гүзәл Шихапова ачыклады. Новый поселогында кызу урак өсте. Кырларда Илсия Валиуллина булып кайтты. Социаль пакетме әллә акчамы? Акчалата күбрәк пенсияга социальный услугалар бирселәр ибет булыр иде. 1 октябрьгә кадәр пенсия фонды идарәсендә социаль пакет хезмәтен алуга гаризалар кабул ителә. Сарман трактында эшмәкәрләр законсыз сәүдә итүне дәвам итә. Шәһәрдәшләр үзләре дә белмичә аларның керемнәрен арттыра. Бүген административ техник комиссия инспекторы, Комсомол районы белгечләре, миграция һәм салым инспекциясе белгечләре кабат рейдка чыкты. Җиләк җимеш һәм яшелчә белән законсыз сәүдә итүчеләргә каршы ничек көрәшәләр безнең сюжетта. Я окна не могу открыть, первый этаж. И гнилые овощи, и ящики, все там. А ящики уже 2 раза и пожары были. 17-дән 13 йортында яшәүче шәһәрдәшләрнең барысы да Сарман трактында кагыйдә бозучы эшмәкәрләрдән зарлана. Әлеге мәйданда һәр вакыт йөк машиналары, саф һава сулап булмый диялар. Сарман трактында башкарма комитет карары нигезендә бары тик үз кишәрлекләрендә үстерелгән яшелчә һәм җиләк җимеш белән генә сәүдә итәргә ярый. Шуңа да карамастан җәй башыннан ук биредә алып сатарлар сату итә. Узган атнада гына Комсомол районы хакимияте белгечләре эшмәкәрләргә кисәтү ясады, әмма нәтиҗәсе булмаган. Узган атнадан без килгәнче үзгәрешләр булмады. Хәзер рейдтан соң үзгәрешләрне үзегез күрәсездер инде. Бүтән булган витриналарны без КАМАЗга тутырып алып китәбез. Иртәгә нәрсә буласын күрербез. Бүгенгә торговляны туктаттык. Кагыйдәләргә буйсынырга теләмәгән сатучыларның киштәләрен КАМАЗ арбасына төяделәр. Дөрес, соңгы минутка кадәр сатучылар белгечләрнең кисәтүен шаяру дип кабул итте. Соңрак исә тиз арада җиләк җимеш һәм яшелчәләрен машиналарына тутырырга ашыктылар. Берәүләр башка бирдә сәүдә итмәскә вәгъдә итте. В Комсомольском рынке, пожалуйста, там все законно. Заключайте договор с администрацией рынка и спокойно работаете. Әмма белгечләр вәгъдәләргә генә ышанмый. Бер тапкыр тәҗрибә шуны күрсәтте. Кайбер эшмәкәрләр төрле инстанция белгечләре каршында үзләренең хаклы булуын исбатларга тырышты, хәтта агрессия да күрсәттеләр. Бирдә сәүдә итүчеләр продукцияны арзан бәягә күпләп сату урыннарыннан ала. Күбесе эшмәкәр дә түгел, андыйлар белән салым инспекторлары сөйләште. Они не являются индивидуальными предпринимателями. Сатучылар шәхси эшмәкәрләр түгел, алар сәүдә белән шөгыльләнүче физик затлар. Аларның бернинди документлары да юк. Әгәр алар шәхси эшмәкәр булса, аларга 15 мең сумнан 30 мең сумга кадәр штраф салыр идек. Кагыйдәләрне үтәмәгән физик затларны 500 сумнан алып 2 мең сумга кадәр административ җаваплылыкка тарттылар. Мондый рейдларны Сарман трактында тәртип урнашканча атна сайын уздырачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Соңгы 2 тәүлектә бер үк кешеләр 6 шәһәрдәшебезне талаган. Зыян күрүчеләрнең барысы да өлкән кешеләр. Караклар үзләрен газ хезмәте белгечләре дип алда фатирга кергәннәр. Алар 3 йөргән. Берсе хуҗаларның игътибарын үзенә җәлеп итеп сөйләштереп торган, газ җыламаларын караган. Шул арада калган икесе бүлмәләрдән акча эзләгән. Берәүләр 15 мең сумнан колак какса, икенчеләре 137 мең сумнарыннан мәхрүм калган. Зыян күрүчеләр аңлатуынча, иратлар кара тәнле, уртача яшьтә. Өсләренә нинди билгеләр булмаган эш киеме, кулларына перчатка кигәннәр. Хәзер барлык очраклар буенча да җинаять эшләре кузгатылган. Караклар капкалына ләкмәс өчен шәһәрдәшләребез игътибарлы булсыннар иде. Фатирга белмәгән кешене кертмәсеннәр. Анда кем газмы, социаль служба дип анда кемдер әйтә икән, документлар күрсәтсеннәр. Теләсә кемне кертмәсеннәр, шанмасыннар, сүзгә генә шанмасыннар. Дарухана төзергә вәгъдә иткәннәр, кальян тарту залы барлыкка килгән. Балалар киеме кибете урынына тәүлек дәвамында ошамлыклар саталар. Хәзер 44-19 йорты янында кабаттан геодезия хезмәткәрләре эшли. Әмма хәзер биредә яшәүчеләр беркемгә ышанмый. Йорт янындагы территория өчен көрәш башладылар. 44-19 йорты янында нәрсә төзергә телиләр? Бу шәһәрдәшләр өчен нинди уңайсызлыклар тудыра? Гүзәл Шихапова ачыклады. Давайте проголосуем, кто против. Шәһәрдәшләр төзелеш башламасыннар өчен 2 куллап тавыш бирә. Алар әйтүенчә, бирдә 9 хатлы торак йорт төзергә теләгәннәр. Моңа рөхсәт ала алмагач, түләүле парковка булдырырга ниятләгәннәр. Хәзер шәһәрдәшләр бирдә нәрсә төзеләсен бөтенләй белми.
Мы против этих точных застроек. Нам они не нужны. У нас кругом и так магазины. Пожалуйста, вот здесь, вот туда против пятерочки. Второй этаж свободный. Кругом по Усману идешь. Аренда, полупустые стоят эти архитектурные уродцы. Бу көннәрдә мәйданда геодезия хезмәткәрләре эшли башлаган. Борчылган шәһәрдәшләр шуңа күрә җыелыш оештырган. Но они сказали, что будут начинать строительство. Конкретно какой, не сказали. Мы, говорит, люди маленькие, все нам сказали сделать разбивку. Конкретно ничего не сказали. Ну, уже все уже понимаем. И так уже до этого грунт, почвы брали. Все. Тоже разговоры-то давно идут, что что-то будут строить. А здесь уже впритык уже понятно уже. Йорт янында дөрестән дә биналар күп. Ишек алдында тәүлек буена эшләүче кибет һәм кальян тарту бинасы урнашкан. Аларны төзегәндә бирдә дарухана һәм балалар киеме кибете була дигәннәр. Якында гына тагын 2 катлы сәүдә йорты төзелә. Ну, никто не хочет пока здесь еще, чтобы еще какой-то был магазин или супермаркет. Вы посмотрите, у нас там супермаркет построен, у нас везде супермаркеты. Мы живем среди супермаркетов, но у нас даже денег люди нету потратить на то, чтобы пойти в эти супермаркеты. Зачем они нам нужны? Эшмәкәрне җыелышка чакырган булсалар да ул килмәде. Бирдә нәрсә төзерләр? Бу сорауга җавап табар өчен без Үзәк районы хакимиятенә хат җибәрдек. Вакыйгаларның барышын алга таба да күзәтәчәкбез. Гүзәл Шихапова, Валентин Красильников, Яңалыклар. Җәй авыл хуҗалыгы өчен эшнең иң кызган вакыты. Кырларда урак өсте. Республикада бүген 1 миллион тонна ашлык суктырылды. 1 гектардан уртача 31 центнер икмәк алалар. Гигант хуҗалыгында исә уңыш тагы да сөендерә. Кырда игенчеләр белән Илсия Валиуллина аралашты. Биредә бүген 5 комбайн эшли, икесе арпа саламын игә, өчесе суктыра. Комбайнчы Флорис Миннегалиев бу хезмәтне 30 ел яратып башкара. Моңа кадәр ниваларны җиккән, хәзер 2нче ел заманча акрос машинасында эшли. Иртәнге 5тән кичке 11гә кадәр басуда. Көненә 800 мең центнер икмәк суктырам ди. Авыл хуҗалыгында уңышсыз булмый. Малдар тотабыз инде. Фермаларыбыз зур. Менә 4нче мөнкер суктырып ала бунда. 4нче мөнкер. Evet hatta. İpten ezerek kamaydan karab çıkmayacağında ipten bir kozgal olmadı. Бу арпа басуы барысы 120 гектар. Быел уңыш мол, 1 гектар майданнан 50 центнер бөртекле культура җыялар. Аны мал азыгына кулланалар. Алла берсе матур нәтиҗә булсак, бу культура безне полностью быел обсюстергә тиеш фураж белән. Хуҗалыкта авылларда халык санын арттыру өчен дә зур эш башкарыла. Уртача хезмәт хакы 20 мең сум тирәсе. Эшчеләргә бушлай торак бирергә ниятлиләр. Фатирлы булганнан соң эшче бу хуҗалыкта 10 ел хезмәт итәргә тиеш. Гигантта 2000 баштан артык эре мөгезле эретерлек. Хуҗалыкта ит, сөт, икмәк җитештерәләр. Басуда кукуруз, күп еллык үлән, арпа, солы, бодай үстерәләр. Борчак җыелып беткән. Бүген кичкә арышны да сугып бетерәчәкләр. Быелгы һава шартлары гына күңелне борчый. Яңгыр кирәк дигенчеләр. Bir тапкыр яңгыр яуды быел. Шуны исәпкә алсак, быел авыл хуҗалыгы өчен бик яхшы ел килде дип әйтмәс идем мин. Но шуңа карамастан инде без үзебезнең потребностьны, үзебезне тәэмин итәрлек күләмдә азык культуралары әзерләп куйдык. Менә хәзер фураж культуралары әзерләү өстендә эшлибез. Кырдагы арпа уңышын складларга ташыйлар. Биредә фураж эшкәртүче линиялар эшли. Складларга коры чиста икмәк керә. Сакланган икмәкне кыш көне бәяләр күтәрелгәч кенә саталар. Биредә кышкы бодай, саклау өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Складка яңа уңыштан 600 тонна бодай арпа кайткан инде. Гомумән Татарстан Республикасы буенча урак өсте экваторга якынлаша. 1 миллион тоннадан артык ашлык суктырылган. Бу 24%-ны тәшкил итә. Ашлыкка бәяләр үзгәреп тора. 3нче класслы бодайның бәясе 10 сум булачак дип фаразлый белгечләр. Илсия Валиуллина, Валентин Красильников, Яңалыклар. Боровецкий ширкәү каршында трапезная барлыкка киләчәк. План буенча подвалда склад һәм кухня, ә беренче катта 2 заллы ашхана, өченче катта остаханәләр төзеләчәк. Бүгенге көндә республикада дингә зур игътибар бирелә. Тулырак хәбәрчебез дәвам итә. Свято-Вознесенский соборында трапезная бар инде, әмма бирегә аз кеше сыя. Православие динендәгеләр өчен ашхана төзү турында күптәннән сөйлиләр. Аның проектын шәһәр төзелеш советы 2нче тапкырдан соң гына раслады. Есть огромное скопление народу. Биредә бәйрәмнәр вакытында бик күп кеше җыела. Шәһәрдә храмнар күп түгел бит. Барысы да ашханәгә сыймый. Чиркәүгә күбрәк хәлле кешеләр түгел, өйләрендә ашарга мөмкинлекләре булмаганнар килә. Бәйрәм көннәрендә без аларны ашатабыз. Эсседә дә урамда көтеп торалар. Республикада Казан Изге Ана иконасы соборын яңадан торгызу эшләре башланды. Аңа нигез ташын куюда Русия патриархы Кирилл да катнашты.
Если люди отрицают прошлое, если они уничтожают прошлое, они разрушают фундамент, базис, некую матрицу, через которую воспроизводятся присущие данному народу или всему роду человеческому вечные и неизменные ценности. Бу территорияда зур төзелеш эшләре башланачак. Моның өчен 3 ел вакыт бирелгән. Хәзер 90 миллион сум акча җыелган. Хәйрияче эшмәкәрләр һәм Татарстан халкы ярдәм итә. Бәлки республика бюджетыннан да акча бүленер. Наша общая обязанность бережно хранить и приумножать бесценное наследие, доставшееся нам от предков. Изге Болгарда Ислам академиясы төзелеше дәвам итә. Узган елның 4 ноябрендә Рөстәм Миңнеханов Болгар Ислам академиясы булдыру һәм Казан Изгана иконасы соборын яңадан торгызу турындагы указга кул куйган иде. Бу христиан һәм мөселман диннәренең дустанә яшәүләренә тагын бер ишарә. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Социаль пакетмы әле акчамы? Уйларга вакыт бар әле. 1 октябрьгә кадәр пенсия фонды идарәсендә социаль пакет хезмәтен алуга гаризалар кабул ителә. 2017 елда акча яки социаль пакетны сойларгамы карар кабул итәргә кирәк. Әгәр акча алып торучылар үзләренең фикерен үзгәртеп социаль пакетны сойлый икән, аларга пенсия фондының 32нче мәхәлләдә урнашкан бүлекчәсенә килергә кирәк. Социаль пакет алучылар фикерен үзгәртми икән, пенсия фондына килеп йөрү кирәкми. Социаль пакет ел сайын индексациялана. Мәсәлән, 2016 елда ул 995 сумны тәшкил иткән. Социаль пакет реестрына кергән дарулар исемлеге ел сайын тулыланып үзгәреп тора. В этот набор услуг входит лекарственное обеспечение. Бу пакетка дарулар белән тәэмин итү юл бәяләре, санатор-курорт дәвалануы керә. Бүгенге көндә социаль түләүләр җыемы 955,995 сум тора. Аның 667 сумы даруларга, 118 сумы юл хезмәтләренә һәм 110 сумы санаторий-курорт дәвалануы өчен тотыла. 2017 елда акча алыргамы яки социаль пакетмы карарны 1 октябрьгә кадәр кабул итәргә кирәк. Бу фикерне ел дәвамында үзгәртергә ярамый. Әгәр карар еллар дәвамында үзгәрми икән, пенсия фондына килеп йөрү таләп ителми. Акчалата күбрәк пенсияга социальный услугалар бирселәр әйбәт булыр иде. Чөнки бөтен ниләр платный түләүле инде. Кая барсак та түләүле. Томографиялар үтәргә дә түләүле. Безгә хәзер бөтен җиребез авырта, үтәргә кирәк бөтен өчен. Дарулар да кыйммәт торалар. Социаль хезмәтләр урынына акча алган кешеләргә даруларны ел дәвамында үз хисапларына алырга туры килә. Пенсия фонды хезмәткәрләре халыкка уйлап эш итәргә киңәш итә. Белгечләр нинди дә булса фикергә килгәнчә табиб белән киңәшләшергә куша. Илсия Валиуллина, Екатерина Батенкова, Яңалыклар. Күштәнәше сездән, шәйе бездән. Тиздән шул шигар астында Чаллы ТВ теледокомпаниясе бинасы ишек алдында зур бәйрәм көтелә. Күңел радиосы 19 яшьлек туган көненә әзерләнә. Бәйрәм 1 августка кичке сагат 4-кә билгеләнгән. Күңел ел сайын үзенең бәйрәмен радио тыңлаучылар белән бергә уздыра. Быел да килгән кунакларны сюрпризлар көтә. Бәйгеләр һәм зур концерт программасы да каралган. Танылган җырчылар Ринас Әхмәтов, Илнур Гомәров, Гөлназ Сираева, Артур Салихов та радионы котлап чыгыш ясаячак. Сезне дә көтеп калабыз. Әлеге хәбәребез белән эш атнасын төгәллибез. Иртәгә халыкара дуслар көне. Яларыгызны якыннарыгыз һәм дусларыгыз белән уздырыгыз. Сау булыгыз.